Дуслар, менә карасагыз, минем өстәлдә сезнең алдыгызга мин нәрсә белән килгәнне аңладыгыз инде. Бу компот җыелмасы, ягъни киптерелгән җиләк-җимешләр, монда алма, менә бүрәгә, кизил, грушалар, һәр төрле менә шушындый кипкән җиләк-җимешләр. Без алардан бүген балачакта һәрберебездә яратып эчә торган, балалар бакчаларында бирелә торган, һәр ашханәдә куела торган шушындый җиңел генә бер эчемлек әзерлибез. Ул компот. Әгәр дә инде менә бу катнашманың тарихына күз салсак, ул да бик кызык, чөнки бу катнашманы, компот өчен катнашманы Тукланы институты махсус эшләгән стандартлар буенча эшләгәннәр бит инде, әзерләгәннәр. Андагы менә алмасы, грушасы булмасын, һәрберсе дә баланс тотып ясалган. Тәм өчен анда организмга кирәкле матдәләр барлыгыннан чыгып, һәрберсе дә үз урынында булган. Компот өчен менә без алдык бер 300 грамм юылган, яхшылап киптерелгән шушы җимешләрне. Без аны хәзер салачакбыз менә шушылай кастрюльгә һәм өстенә кайнар су куеп, кайнарга утыртачакбыз. Һәм аңар тәменчә шикәр комы салам. Компотны кемдер ярата икән, шикәр белән шикәр салырга мөмкин. Шикәрне бөтенләй салмаучылар да бар инде. Менә мин 1-2 кашык чамасында аңар шикәр комы салам. Һәм әкрен генә кайнатырга утыртам. Ул каядыр бер ярты сәгать кайнап утыра. Мотор төскә кергәч, инде без аны шулай сүндереп куябыз һәм бер ярты сәгатьтән инде аны савытларга бүләргә мөмкин була. Дуслар, менә безнең компотыбыз шушылай матур булып пеште. Компотны инде аны кыш көне җылы килеш эчәргә бик әйбәт, җәй көне инде салкын килеш бирелә гадәттә.